Санкциялар йогынтысында яшәү бәйсезлекне саклау өчен түләүгә тиң. Иран Ислам Республикасының Казандагы вице-консулы Масуд Маллаи шул фикерен белдерде. Ул Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Халыклар дуслыгы йортының уртак проекты «Национальный вопрос и ответ. Миллият сорау һәм җавап» программасының кунагы булды. Көнбатыш санкцияләренең айрым дәүләтләргә карата ничек йогынты ясавы турында аңлатма бирде. Минем туган илемә карата санкцияләр күптән көтелгән иде. Иранда ислам революциясенең җиңүеннән бирле Көнбатыш һәм Америка Кушма Штатларының теге яки бу санкцияләре тәэсирендә яшәдек. Без санкцияләр нәтиҗәсез дигән фикергә килдек. Иран 43 ел санкцияләр белән яши. Шулай да илнең үсеше бары өлкәләрдә дә дәвам итә. Фән өлкәсендә Иран галимнәре дөньяда алдынгы позициядә. Мин хәзер атом төш энергетикасы, нанотехнологияләр, башка яңа технологияләр турында сөйлим. Ил лидерлары санкцияләр безнең үсешне bir кайчанда туктата алмый диләр. Әлбәттә, санкцияләр басымы сизелә. Үз кешеңә, үз мөмкинлекләреңә таянырга кирәк. Шуңа күрә санкцияләрне үз бәйсезлегебезне саклаган өчен түләү дип кабул итәбез. Бездә санкциягә каршы торырның зур тәҗрибәсе бар. Без аны бик уңышлы дип саныйбыз һәм үсеш дәвам итәр дип ышанабыз.